Достар, бездә кунакта Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры һәм аның артистлары дип әйтик әле. Башкортстанның халык артисты Сара Буранбаева һәм Башкортстанның атказанган артисты Артур Кунакбаев. Хәерле иртә дибез. Әле яңа гына килеп кушылышларга. Менә мондый хәбәр дә бар безнең район тыңлаучыларыбыздан. Дамир абызайгыздан кайнар сәлам әйтегез әле. Иҗатларын яратабыз. Чөнки башкорт театры романтик театр, шуның өчен яратабыз. Сара Буранбаеваның Тәңкәбикә ролендә Казанда күрәсе иде. Әлбәттә Казанга киләбез башкорт дусларны күрергә. Артурны быел Нәүрүз фестивалендә күрдек. Бик моңлы җырлады. Күзләрдән яшьләр килде. Вербатин спектакль иде. Дамир абызайгыз. Артур минем дустым да ул, мине белә дигән. Дамир агай безнең бик тугры тамашасы. Ул гел безгә килә, ул һәм гел комментарийда бөтә спектакльләребезне карап күзәтеп бара. Фикерен әйтеп бара. Тәңкәбикә роле бу айтылган төндәме? Айтылган төндә, ләкин ул спектакль килде. Ул спектакль килгән мәлдә иң кызыклы хәлдә һөйләп үтәйек. Безнең тере ат сыгайны сәхнәгә. Әйе, шуннан. Безнең Айрат Абушахманов һич шикез ул атты теләне алып килергә. Бында атты алып килдек. Специальный ул оборудованный машина алып килдек. Ул ат Муртаза Губайдуллович ата иде. Әйе. Әле гади атта түгел икән. Уровень, дәрәҗә. Мин шул атка ултырып сәхнәгә сыгам, сыкмыйм, спектакль адагында инде. Ләкин ат ятына Камал театрына кермәй. Мына безнең виз хәбәр китте инде, атыбыз кермәй. Лифт менән күтәреп булмай. Шунан егеттәр йөгерделәр Татарстан гостиницаһыннан Камал театрына. Шул күнектереп, ул әле өйрәнеп, ниткәнсе, күпмеләр вакыт үтеп, төндә кертеп атыбызны, юк, төндә түгел ахырга. Кертеп сыгардылар да алып киттеләр, иртән яңадан керттеләр спектакльгә. Менә шундайрак хәл булгайны инде. Бүтән атлар алып килеп тормадыгыз инде.